Үсеш алган технология мөгъҗизага тиң дип әйткән инглиз язучысы, галим, футуролог Артур Кларк. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без ирешүләр һәм җиңүләр турында сөйләшербез алдагы минутларда. Капиталь яңарту. Татарстанда мәктәп һәм балалар бакчаларын ремонтлау ничек бара? Бүгенге көндә 75-нче балалар бакчасында капиталь ремонт башкарылган эшкә төбә алмаштыру, фасадны ремонтлау и эшкә инженер шәкертләре башкарыла. Файдалы җәй. Ни өчен бу эссе көннәрдә дә олимпиада призерлары укый? Олимпиадаларда катнашкан балаларның белемнәре мәктәп программасыннан югарырак. Алар күбәйберләрне инде яхшырак белә, кайберләре студентлары беренче, икенче курс дәрәҗәсендә. Роботлар һәм ясалма интеллект. Нинди технологияләр узган һәм киләчәк вакытларга илтә ала? Можно заставить этот череп разговаривать, двигать какими-то мимическими выражениями лица. Моей основной задачей является продолжить этот проект. Татарстанда быел 22 балалар бакчасы капиталь яңартылачак. Аларның берсе Казанның тарихи үзәгендә орнашканы реставрацияләнә. Эшләрнең 70% инде башкарылган. Барлык балалар бакчаларында да комплекслы капиталь ремонт үткәрелә. Балалар бакчаларының бер өлеше исә ул ремонтларны инде кабул итүгә әзерләнә. Яршалының 26-нчы балалар бакчасында һәм Азнакайның Әкият балалар бакчасында төзүчеләр эшләрен төгәлләгәннәр. Күпчелек объектлар сентябрь аеннан ноябрьгә кадәр файдалануга тапшырылачак. Үткән программаларда мәктәпләрне капиталь ремонтлау турында сөйләгән идек. 118 мәктәп яңартылачак. Мәктәп азык-төлек блокларына капиталь ремонт ясау темасына да кагылган идек. Быел 167 мәктәптә яңа ашау заллары барлыкка киләчәк. Моннан тыш техникумнарның 4 тулай торагы һәм 6 ресурс үзәге ремонтланачак. Мәгариф өлкәсе оешмаларында масштаблы эшләр, шулай Казанның бер балалар бакчасында капиталь ремонт барышы турында Руслан Хөснетдинов сөйләр. Бу Казанның 155-нче балалар бакчасы, 181 малай һәм кызга 25 тәрбияче белем бирә. Хәзер балалар бакчасында капиталь ремонт бара, эчке һәм тышкы ягы тиздән танымаслык булып үзгәрәчәк. Бүгенге көндә 75-нче балалар бакчасында капиталь ремонт башкарылган эшкә төбә алмаштыру, фасадны ремонтлау и эшкә инженер шәкертләре башкарыла. Беренче этап 22-нче елга график буенча эшләр бара. 155-нче балалар бакчасына беренче этап капиталь ремонт уздыру 50 миллион сумга төшә. Көн дәвамында биредә 30-дан артык эшче хезмәт куя. Тиздән физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен яңа мөмкинлекләр ачылачак. Самое сложное было именно в стадии проекта определить все требования, которые необходимы для особенных Иң катлаулысы проектны төзегән вакытта барлык таләпләрне һәм нормаларны исәпкә алу иде. Әйтик, өстәмә чыгу юллары, барлык төркемнәргә дә җитәрлек бүлмәләр һәм уңайлы ашхана булдыру. Быел Татарстанда 118 мәктәптә капиталь ремонт уздырылачак. Аларда 62% эш башкарылган инде. Задача стоит перед строителями 15-20 Августка ремонт эшләрен төгәлләү бурычы куела. Бу мөгаллимнәргә яңа уку елына укучыларны вакытында кабул итү өчен кирәк. Татарстанда 2012 елдан башлап мәгариф объектларын капиталь ремонтлауга 25 миллиард сум акча тотылган. Бу вакыт эчендә 1582 объект ремонтланган, 818 муниципаль мәктәп, 77 коррекцион мәктәп, 6 кадет мәктәбе һәм 517 балалар бакчасы. Моннан тыш 160 функциональ зона төзекләндерелгән. Татарстанда биология һәм физика буенча күп фәнле алан җәйге мәктәбе тәмамланды. Ул Республика Олимпиада үзәгенең дуслык, сәламәтләндерү, белем бирү комплексы базасында узды. Сменада катнашучылар республика һәм бөтен Россия олимпиадалары призерлары һәм җиңүчеләре. Алан мәктәбендә 26 муниципаль районнан, шулай ук Яршалы һәм Казан шәһәрләреннән килгән балалар ял итте һәм укыды.
Мәктәптә катнашучылар өчен дәресләрне Казан Федераль университетының әйдә баручы укытучылары, шулай ук Мәскәү югары уку йортлары вәкилләре үткәрде. Практика Казан Федераль университетының уку аудиторияләрендә дә узды. Эльвира Зинатуллина шуларны барысын күреп кайтты. Ярким представителем у нас классической трубчатой кости, например, является бедренная кость. Татарстанда 5-нче Россия күләм җәйге алан лагере тәмамланды. Биология һәм физика өлкәсендә олимпиадада катнашучыларны әзерләүгә юнәлтелгән әлеге чара 5-22 июль дәвамында уздырылды. Лагерь ел сайын илкүләм олимпиадаларда җиңүле урыннар алган балаларны җыя. Җәйге мәктәптә белем алу кысаларында укучылар олимпиадаларда бирелә торган биремнәрне чишү усулларын өйрәнәләр. Белемнәрен киңәйтергә укучыларга Мәскәү дәүләт медицина университеты студентлары һәм Казан Федераль университетының фундаменталь биология һәм медицина институты галимнәре ярдәм итә. Олимпиадаға әзерләгәндә аларга биологияның төрле дисциплиналарыннан дәресләр үткәрергә кирәк инде. Мин аларга бүген кеше анатомиясы турында сөйләшәкмен, кешенең сөякләре турында, нинди сөякләр була, баш сөякләре, позвоночникларны, шул умыртка сөякләре, кешенең барлык сөякләренең турында сөйлим. И аларны инде олимпиадада ничек җавап бирергә, ничек төрле сөякләрне танып алырга, и ничек үзләренең җавапларын язып куярга икән, дөрес итеп шуны аңлатам. Олимпиадаларда катнашкан балаларның белемнәре мәктәп программасыннан югарырак. Алар күп әйберләрне инде яхшырак белә, кайберләре вуз студентлары 1-2 курс дәрәҗәсендә. Здесь внутри у нас пространство увеличивается. Җәйге мәктәптә тәҗрибә тупларга Россия күләмендәге олимпиаданың биология турнирында командасы белән 2нче урын яулаган әдәбият һәм биологиядән региональ олимпиада этабының призеры Әминә Сибгатуллина да катнашкан. Например, мы придумываем различные гормоны, которые как-то могут быть полезны. Мәсәлән, без кешеләргә файдалы була алган төрле гормоннар уйлап табабыз. Күптән түгел мәсьәлә шишкәндә алкогольне тарката һәм кеше организмына тәэсирен киметә торган гормон уйлап таптым. Ул бауырның эшчәнлеге белән бәйле. Еще одна особенность трубчатой кости, когда мы поварим трубчатую кость, то мы представляем сечение, что это будет у нас что-то похожее на... Балаларның җәйге мәктәптә катнашулары белем алуга гына кайтып калмый әлбәттә. Аларга шулай ук көндәлек спорт һәм күңел ачу чаралары тәкъдим ителә. Укучылар үзләре футбол, баскетбол, теннис һәм башка турнирларда сыный алалар. Әдәби, музыкаль кичәләрдә катнашалар. Уку программасы Казан Свияжска экскурсияләр белән дә баетылган. Дөньяда кешегә беренче чип талгау һәм 16-нчы гасыр кызы җанлана. Технологияләр дөньяны ничек үзгәртә? Бу хакта алга таба Нияз Рахман аның кызыклы тәнәфес рубрикасы фән һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар. Сәлам дуслар, җәйнең инде 2 айы артта калып бара. Шуңа күрә кояшлы җылы көннәрне бары тик рәхәтләнеп кенә үткәреп калыгыз. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе Камалдагы 5 минутта интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында сөйләрбез. 19-нчы гасырдагы кызга жанры буламы? Благовещенск шәһәрендә яшәүче бер программист егет әнә шундый гаҗәеп эш башкара. Сүз Роман Александров хакында. Ул археологлар тапкан 25 яшьлек монголлар расасыннан булган кызга компьютер ярдәмендә жанры. Егет аның битен булдыра, кыз исә авызларын кабарта, чәйни ала икән. Романның максаты хәзер үз белгәннәрен яшь буын вәкилләренә тапшыру, аларны өйрәтү. Аның фикеренчә, киләчәктә нәкъ менә шушы нейросеткаларда уңышлар. Вариант работы позволяет нам в дальнейшем как-то с цифровой копией, двойником получается, этого человека как-то взаимодействовать. То есть технологиями, допустим, Unreal Engine, то есть нейронной сети, можно заставить этот череп разговаривать,
двигать какими-то мимическими выражениями лица. Моей основной задачей является продолжить этот проект, придать, по крайней мере, хоть немножко так картинку дальнейшей реконструкции, немножко, может быть, короткометражный фильм какой-нибудь, сделать, не снять, а сделать, поскольку виртуальными технологиями это можно будет думать и слепить. Бірінші чип қойылған кіші Нью-Йорк шәһәрендә бір стартап вәкилләре әнә шундый уңышка ирешә. Параличланган кешегә олар дөньяда беренче тапкыр баш миенә имплант куйганнар. Аны исә организмында зыян китермичә муенындагы кан тамыры аша керткәннәр. Әлеге акыллы башлар фикеренчә, бу чип ярдәмендә авыру кеше хатлар яза, сатып алу эшләрен башкара ала икән. Барсында акыл көчен кулланып башкара. Elon Musk программасына бу туры конкурентлары, чөнки алар исә бары тик бу чипны маймылларга гына урнаштырган. Көндәшлекне яратмаучы робот Мәскәүдә шахмат турнирында булган хәл күпләрне шаккаттыра. Шунда ки, монда бер робот бер юлы беренче кеше белән уйный ала икән. Тик менә 7 яшьлек малай белән матч аздан гына фаҗига белән тамамланмый. Шунда ки, робот йөри малайның фигурасын ашый, ләкин малай шунда ук тиз арада йөреп җавап кайтара. Бу роботка ошамый, ул малайның бармагын эләктереп ала икән. Ярдәмгә ташланган халык аны тиз арада тартып чыгаралар. Кызганыч малайның бармагысына. Хәзер бу ачылу роботны нишләтерләр, әлегә анысы билгесез, йоклатырга да мөмкиннәр. Җиңсезганып эшкә тотынган әле күптән түгел генә Әлмәт шәһәре башлыгы ярдәмчесе булып билгеләнгән 11 яшьлек Альбер Габделфатов үзенең планнары белән бүлешә. Хәтерләсәгез, аны Рөстәм Миңнеханов район башлыгы Тимур Даманов белән туры эфир вакытында билгеләгән иде. Малай соңгы 4 ел эчендә пластик бутылкаларның шешәләрен җыю белән шөгыльләнә икән. Бу эштән әнисе дә булыша. Киләчәктә Альбер чүпне аерым җыю проектын тормышка ашырырга җыена. Аннары батареялар һәм лампочкаларда. Уңышларыңа. Ежегодно около 9,5 тонн пластмассы попадает в мировой океан, создавая мусорные острова, и 100 миллионов тонн пластмассы попадает в окружающую среду. Мы начали искать в интернете, куда их можно деть. Наткнулись на благотворительный фонд «Добрые крышечки». И начали сдавать туда крышки. Начал заинтересовывать знакомых, друзей в школе. Мы собираем. Мы уже, конечно, в школу сдали, а это вот за лето вот то, что мы собирали, начали. А сколько примерно это вот здесь его друг собирал. Его друг сдал. Я не знаю, картофельный мешок 10 килограмм получилось. Онлайн подкаст буенча рекорд. Архангельск шәһәрендә яшәүче 10 сыйныф укучысы Антон Воронин ана шушындый уңышка ирешә. Бу туры эфирда барлыгы 55 сәгать вакыт үткәрә. Ул исә эшмәкәр Оскар Хартманның борынына чиертә. Антонның кунаклары һәр сәгать саен алышынып тора икән. Темалары да үзгәрә. Маркетинг, спорт, укыту, бизнес. Антон сүзләренә караганда, бар да уңышлы үтә, сәламәтлегенә зыян килмәгән һәм Россия рекордын да куя. Афарин. Продержался в эфире только 52 часа. Мы поставили с нашей командой цель побить его рекорд, записать 55-часовой подкаст, что на 3 часа больше его. Я считаю, что этот подкаст — это действительно ключ от моей мечты, от моей жизненной цели, от того, чего я действительно хочу. Да, я советовался с психологами, нутрициологами, с диетологами, проверялся у кардиолога. Сказали, что все нормально, в общем. Но я старался соблюдать режим определенного сна. Там часов по 7, по 8 в день спать. Да, это недостаточно много. Бу атнада интернеттан ясалып килгән яңалыклар менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль челтәрләрдәге безнең аккаунтларга язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз һәм безнең программаларны шәрехләгез. Белем алу гына җитми, аларны куллана белергә дә кирәк, дип раслый алман язучысы, фикер иясе, философ Иоганн Вольфганг Гёте. Бер атнадан соң очрашырбыз. Сау булыгыз.